Айгуль Хаматвалеева, Руслан Тармидонтов, Захра Касимова, Эльмира Сибгатова, Илшат Каримуллин һәм Ленар Касимов. Кичер мине мини-фильмда. Karlı karasattan şalımını izleyin, buranlarını aykay sine eytir süzüm. Gitme, iştesin mi gitme, ağır bizge bulayda salma yana yara. Maturum, nihal, nişik halleri? Eybet, sineki nihal? Düzerlik, sen niye bütüresin? Yol idem. Bik yaxşı, xатын kız kubrak yal etken sayın maturrak bola. Min de senin matur tavuşunu işitmesem yuxlay almayım. Dip sen aşağı oturatam. Bik sağındım men seni jimişim. Ty меня zakıldava. Min de sağındım seni Ruslan. Kaşan uçraşırбыз? Минем seni күрәсем килә. Иртәгә эшемнән каша алам. Әйдәсең, иртәгә очрашыйк. Монда бик озак сөйләшеп булмый. Әйдә иртәгә очрашабыз. Тыныч төннәр. Пока-пока. Пока-пока, матур. Kimse uzaktırdan, yok oytası kilmeye akısı sine. Әзрәк тоткарланырга туры килде шул. Әмма мин сине көне буе уйлап йөрдем. Мин дә җимешем синең турында уйлап жаттым. Синең турында гына уйладым, синең дә сагынам. Син дә Руслан мине әллә нишләттең. Мин баштан аяк сиңа гашыйк булдым. Син минем тормышымны астын өскә китердең. Мин беренче тапкыр сөйнең нәрсә икәнен аңладым. Менә бит ничек рәхәт яраткан кеше белән бергә янәшеп утыруы. Мин бу мизгелне гомерле сүзләр идем. Руслан, мин барсын да аңлыйм. Тик булай ярамый. Син гаиләле, минем дә ирем бар, балалар бар. Нәрсә соң ул балалар? Яраткан кешеләр бергә яшәргә тиешләр, бергә булырга тиешләр. Ансы шулай. Әмма ләкин син хатыныңнан аерылмаячаксың. Аерылам. Бүген дисәң, бүген үк аерылам. Иртәгә үк заявление язам разводка. Руслан, син хатыныңнан аерылмыйча, мин синең белән бергә була алмыйм. Мин синең белән яхшылап аралаша алмаячакмын. Мин иртәгә үк разводка язам да бергә буларбыз. Ярар, Руслан, мин сиңа ышанам. Бергә булыйк. Киттек. Киттек вакытсың. Эльмира, безгә синең белән сөйләшергә кирәк. Нәрсә турында сөйләшәбез? Ниһаять, минем белән сөйләшергә вакыт табылдымыни? Без аерылабыз. Нишлибез? Ayrılabız. Min uzak uyladım da hem senden kitергә кирәк дигән нәтиҗәгә килдем. Кая китәсең, сер булмаса? Башкага китәм. Син ныклап уйладыңмы? Әмин, безнең кызыбыз. Ул нишләргә тиеш синсез? Мин аңа синең китүеңне нәрсә дип аңлатырга тиеш? Син барыш, син көчле. Аякка бастырырсың, мин сезгә кунакка килеп йөрермен. Әллә синең килеп китеп йөрергә исәбең бармыни? Безгә килеп китеп йөри торган квартирант әти кирәк түгел. Яратмаган кеше белән яшәүе авырдыр сиңа. Син мине гомер буе яратмадың. Ишекне кайда һәм кайсы якка ачылганын беләсең. Әллә озаттыңмы? Нәрсә? Туктап калдың. Gitme, kal. Ben seni bek yaratam. Anne, eğitimde etige. Minemi sağına şakmın. Etey. Тынычлан, балам. Бәхетте читтән эзләмиләр аны. Тапкансың икән, юлларыңа ак җәймә. Güzel, хәерле итә. Мин сүземдә тордым. Кич очрашырбыз. Яхшы, үбәм. Хәерле итә. Нәрсә кәефсез генә утырасың?
Анда bir тау язулар жиылган, кол коюп берсең, иелерine тапшырыр идем. Ленар, давай бүгін түгіл, ә? Бүгін не настроение жоқ, не желание жоқ. Шулай енді қоян келсін сен ақан настроение. Сенің көз алдыңда қазір güzel генә инде. Ол сенің Алихаң. Руслан, тыңлады мені. Ташламаға әйләңе. Балаларың бар, аларға нәрсә дип әйтерсең? Сен миңа ақыл сатып отырма, мен өзім дә білем нишесін. Философ келген мұнда. Тұрмаш, бала, нәрсә алмайсың сен? Менің көбәләгем, ник настроение тұрасың? Сені күтем. Қазір енді біз сенің білән күні түні сөйлеше алабыз. Мен сөзімдә тұрдым, хатыным белән айырылам. Руслан, кирәкми, ал кулларыңны. Мин төнлә белән бик узак уйлап яттым, һәм фикерләп яттым. Безнең турындамы? Руслан, зинһар бүлдермә мине. Мин үрдем, сүттем, һәм шундый карарга килдем. Без бергә була алмыйбыз. Ничек була алмыйбыз? Мин бит нинди зур атлам ясадым синең өчен. Хатыным белән айырылыштым. Минем Эльмира никогда бы со мной так не поступила и не бросила бы меня. Мин дә сине яраттым, Руслан. Әмма мин гаиләмнән китәргә әзер түгеллегемне аңладым. Балалар хакына булса да, мин иремнән китмим. Әгәр мин аларны ташлап чыгып китсәм, нинди зур хата һәм нинди зур яра ясаячакмын. Синең хатының да миңа рәхмәт әйтмәс. Уйлап кара әле. Синең хатыныңа хәзер рәхәт дип уйлыйсыңмы? Ул бәхетле булып йөри дисеңме? Юк. Ул тешен кысып, баласын кочагына алып, миңа рәнҗеп ята. Руслан, зинһар, кайт өеңә. Сора гафу, ул сине кичерәчәк. Ул сине миннән дә катырак ярата, аңлыйсыңмы? Син аларга миңа караганда да күбрәк кирәк. Ә мин сине борчырга тырышмам. Ничек кенә нык итеп яратсам дагы, мин синең тормышыңа кире әйләнеп кайтмам. Зинһар, кичер мине, Руслан. Яратканым һәм сине ялгыш адымга бастырганым өчен. Илшат, җимешем, килеп ал мине. Sağ ol. Hoş Ruslan. Біздің сукмаклардан ялгыз гына барам. Синең эзләреңә җаным буран карлар салган. Карлы карасаттан шалымыңны эзлим. Бураннарны айкый сиңа әйтер сүзем. Китмә, ишетәсеңме, китмә. Авыр безгә былайда, салма яңа яра. Ишетәсеңме, китмә, ялгызлыкка икмә. Ялгыз таулар түгел, китмә миннән, китмә. Зинһар миннән китмә, мине ялгыз итмә. Сине ялгыз итмә, ишет мине, китмә.